Сәлем дуслар, мин Ренат Тай. Сіз топ-клип тапшыруын карыйсыз. Җәйнең беренче айы тәмамланып килә. Шул уңайдан җырчылар белән бергә июнь аена нәтиҗәләр ясарбыз. Башлыйбыз. Кызганыч, бу атнада хит-парадтан Рамил Закиров төшеп кала. Яңа клиплар, яңа җырлар белән көтеп калабыз сине. Синдә генә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмай, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай, тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, иләштәй йөзеңлә, шомыртай керфекләр үзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Хәзер хит-парадка яңа дулкын булып килеп кергән премьераны каршы алабыз. Единственный человек, которому можно доверять все свои секреты, это муж. Он никому не расскажет. Он ведь даже не слушал. Менә бүген булса соңга калмасаң ярамый димме син, а? Ничә мәртәбә язлар үтелгән, ничә ялгышып күңел кителгән. Дәшәмен сиңа, дәшәм иргәле, күрешмәдек соң, нигә иртәрәк? Нигә белмәдем, җирдә син барың, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Күпме гомерләр заяга үткән, кире кайтарып булса икән. Ник яннарыма сыңарып килде, ник күренмәдең, син кайда идең? Нигә белмәдем, җирдә син барың, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барың, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер сүзләрем. Нигә белмәдем, җирдә син барың, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел әйтер
seni. Күреп күзләрем бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем. Ләйсән Кимаева белән Булат Бәйрамов Сабан туй сезонын яхшы гына үткәреп җибәргәннәр. Дөресрәге, яхшы итеп эшләп чыкканнар. Хәзер алар яңа җырлар яздыру белән мәшгуль. 18 июльдә аларның туй көне икән. Шуңа әзерләнәләр. Бәлки берәр кая барып та кайтырбыз. Анысын вакыт җиткәч белербез, ди Ләйсән. Хәзер игътибар белән аларның TMTV Production командасы белән төшергән клипларын карыйбыз. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, жеңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда, рәхәт яшәргә дөньяда. Һәм менә җырчы Динара Сәйд Батталованың күптән түгел яңа җыры дөнья күргән. Үзем булып калам дип атала икән ул. Әле тагын үзе иҗат иткән 2 җыры өстендә эшли Динара. Күреп торасыз, алда безне премьералар көтә. Хәзерге минутларда без Динара Сәйд Батталованың Ятим җаннар җырына төшерелгән клипын куеп җибәрәбез.
Yumuk qabat iske ala Әни құлы салған ұл ашларны Сағыш тұлы күзлер Қотқа тұқай Көз яшлары тамалған Хатларына Аяз күнде дулы ярсыда Салқын жилі жаны үшіде Тәрәзәге қара шетшерлерді Ятим жанар үйден хабар күті Шықсын дейіп қияш зәңгер көкте Адымнарын санап юл бойлайды Әди қойда дейіп нәни бала Қойшан қойта ол дейіп сұрайды Аяз күнде дулы ярсыда Салқын жилі жаны үшіде Тәрәзәге қара шетшерлерді Ятим жанар үйден хабар күті Тәрәзәге қара шетшерлерді Ятим жанар үйден хабар күті Ятим жанар үйден хабар күті Салават Миниханов һәм Гүзәлемнең әнием җыры ТНТV премиясына лайык булды. Җырлы Галия моның белән бик горурлана. Әле дә премияны искә алалар. Хәзерге вакытта Гүзәлем дини җырлар альбомы барлый икән. Күңел дини җырлар янына тарта ди ул. Быел мунчаларын салып бетергәннәр шуңа бик сөенәләр. Кыскасы, әлеге гаиләнең тормышлары һәм иҗаты һәр вакыттагыча гөрли. Кояштай көләм, син елмайганда, күңелем елмая, син моңайганда, җаным моңая.
Дуслар, biraz хәрәкәтләнеп алырга тәкъдим итәм. Шарапҗан безгә ярдәмгә килер. Хәзер аның клибын куеп җибәрәбез, ә сез аңа кушылып биерсез. Ой, йөрәгем, шул йөрәгемә сердце булмады. Зачем йөрәкне син минем акылдавал, ләкин кычакларга рөхсәтеңне син ни тавал. Синең биюдән башымда минем суета, күңелем сиңа тарта. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә. Ой, кил син яныма, авызыңны папитим, йөрәгемне ачып, любовь морковь сиңа айтим. Синең билләрең менә ичмасам аппарат, сине күрсәм мин бик рад. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Минем мыегым синең карашыңны урлый, сиңа иркәләнәм, песиккә бит мырлый. Синең яныңда онытыла хәтта хандрус, тагыз калиус, неврус, калирус, варикус, пантилус. Ой, йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син биесәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Сикерә. Топ-клип хит-парадын алга таба дәвам итәбез. Яңа йылдыз проектының беренче сезон җиңүчесе Эльвира Мифтахова да гөрләтеп иҗат итә. Аның «Эрет» клибы хәзер сезнең экраннарда. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм. Вакыт узды, ябылып куйды, әллә кайчан көткән. Ничек була ул мәхәббәт, аңлат җаным, качырма хисләреңне. Беренче атым йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Уят хисләремне, мәхәббәтне уят. Бәгърем
Yer jырчы Алия Mübarakova әлегә яңа җырлар яздыруны кичектереп торырга мәҗбүр икән. Сәбәбе гади. Өендә ремонт эшләрен башлап җибәргәннәр. Тик Алия җәй азагына кадәр ул җырларны эшләп бетерергә диеп, үзенә максат куйган, сүз биргән. Җырчыдан премьералар көткән арада аның киләсе клибын карый торабыз. Сәләмәтурым, біз сенің белән инде күптән таныш, һәм мин сине алып барасым килә миңа булган бик якын җиргә. Анда шундый рәхәт, минем күңелләрем тула. Анда мин всегда позитив, та энергия җыям. Һәм мин сине таныштырасым килә үземнең якын булган дусларым белән. Киттекме? Киттек. Şaralarım şanı yürekten. Менә шушы урын инде ул. Сизәсеңме? Нинди һава монда. Менә булары минем дусларым. Менә монсы Ракель, Фердинанд, Митху. Топ клип хит парадында хәзер Рафис Калимуллин җырлаячак дисәм, аның фанатлары бик сөенерләр. Рафисның һәр җыры аерым бер мәгънәгә ия. Мәсәлән, Кабат туам җыры да бик көчле.
Klibunda turmuşda yaş uçrый turgan вакыйга сүрәтләнгән. Мин сөйләгәнче, үз күзләрегез белән күрсәгез, яхшырак булыр. Игътибар экраннарга. Хыялымда көтәм сине, хыялымда күптән инде булмасаң да яннарымда. Кабат яшәү көче табып, упкыннардан читкә чабып, тормыштан тәм сөю табып, кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле. Ак балыклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Ак балыклар алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Яшеннәрдәй яшнәп яшәр көч табармын. Кыялардан бәхет җырын мин җырлармын. Сагыш сарган көеп янган, үткәннәргә ныта куям. Язлар бирер назлар белән, кабат туам. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле. Ак болытлары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Бәхетсезме, бәхет эзләп очкан былбыл, очкан былбыл. Аның әле җырланасы җырлары бар, җырлары бар. Язлары бар, җәйләре бар, күзләре бар, кошлары бар. Күңел бозларын өретер, назлары бар. Бер гомергә ике язмыш сыяр әле, кара төннәр узар әле, узар әле, узар әле. Ак балыклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Ак балыклар алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм, яши беләм. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Илмир Гыйльфанова белән Рафил Җәләлиевларның «Ачуланма» дигән клибы да бик зур популярлык алып килә. Бу җырда клип та озак әзерләнгән. Эчтәлеге дә бик тормышчан. Озакка сузмыйча, әлеге клипны карарга тәкъдим итәм.
Ачуланыма Кайы вакытта аңламасам Сенің белән Бер казанда кайынамасам Каршы әйтеп Хәтереңне калдырганда Юк сөзі белән Йөрәгеңне яндырганда Ачуланыма Юкка телемә бәгыремне Ачуланыма Югалтыма сине кадереңне Ачуланыма Сабыр булсак узар барда Ачуланып Яра салмага азиз жаныга Ачуланыма Арысаң да миннән бер көн Минем кебек Аңлый алмас сине бер көн Ярларымнан Шиткә таша кайчак агым Минем дә бит Булгалыйдыр шундый чагым Ачуланыма Юкка телемә бәгыремне Ачуланыма Югалтыма сине кадереңне Ачуланыма Сабыр булса узар барда Ачуланып Яра салмага азиз жаныга Ачуланыма Кичерик без ялгышларны Ялгышларсыз Язып булмый язмышларны Бу дөньяның Кунаклары синдә миндә Ачу аша Үзгәләнү безгә нигә Ачуланыма Ачуланыма Юкка телемә бәгыремне Ачуланыма Югалтыма сине кадереңне Ачуланыма Сабыр булса узар барда Ачуланып Яра салмага азиз жаныга Ачуланып Яра салмага азиз жаныга Топ клип хит парадының киләсе резиденты Сирине Зайнетдинова. Аның бу җыры күпләрнең күңеленә хуш килде. Тыңлаучылары көннән-көн арта. Әгәр бу җырны әле ишетмәгән булсагыз, сезгә менә дигән мөмкинчелек туа. Хәзер үк бу композицияны тыңлатабыз. Күңелем бір сиңа тартыла
Аида тәхәллүсен йөрткән җырчы Эльвира Фазлыева мәрхүм кызы Аида хөрмәтенә багышлап балаларга бәйрәм ясарга йөри. Көне билгеле, әзерлек бара. Җырчыга уңышлар теләп калыйк һәм аның TMTV Production командасы белән төшергән клибын бергәләп карыйк. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, кышлар моңа тыңлап үткәрдек без язгы кичләрне. Уйларыбыз һәр чак бер булса да, яшердек без сөю хисләрен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, дустым, серләр уртак, сүзләребез безнең бер иде. Гомер үткән, юллар кисешмәгән, бүген безнең сөю юк инде. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Бүгенге катнашучыларны тагын бер искә төшереп чыгабыз. Аннан җиңүченең исемен белербез. Нигә белмәдем, җирдә син барым, булсаң иделә гомерлек ярым. Туялмый сине күреп күзләрем, бетәрлек түгел, әйтер сүзләрем.
Йомыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Аяз көндә дулый ярсыйда салкын җилле җанны өшетә. Җылы сүзләр, әнкәй сүзләре, иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре, иң йомшак куллар, әни синеке, иң туры йөрәк, әниемнеке. Йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем сикерә, син төшсәң биергә, янымда син бийсәң янымда, син кылансаң йөрәгем. Йөрәгемне эрет, эрет, эрет. Синдә генә өмет, өмет, өмет. Моң дәрьясы агылада минем күңелем түреннән. Дуслар бергә җырлыйк әле, җырларым шаны йөрәктән. Bir гомергә ике язмыш сыяр әле. Кара төннәр узар әле, узар әле. Ак балаклары алып китәр үзе белән. Мин синсез дә, сөюсез дә яши беләм. Ачуланыма, юкка телемә бәгыремне. Ачуланыма, югалтма сине кадереңне. Ачуланыма, сабыр булса узар барда. Ачуланы, яра салма газиз җаныга. Учларыма салып йөрәгем, риза дигән сүзен әйтәм мен. Күңелемдә күпме наз булса, барын сиңа бүләк итәрмен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Безнең һәр тапшыруда tmtv.tatar сайтында сакланып кала. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында кирип карый аласыз. TMTV'ның социаль челтәрләренә дә язылып куярга онытма. Язлар көтәм ихлас күңелемнән, саф мәхәббәт килсен яңадан. Уйланамын, юксынамын сине, бер көнем юк искә алмаган. Өмет сынымы яз тамчысы кебек, йөрәгемә тамай юл яра.
Üzme canım sızganı bağrını, kütem seni nurlu yüzlerini, nazga kumşu yürek duremine. Ümitsin yok tamşısı kibik, yüreğime tama yol yarar. Yalğız canım sensiz yaşayalmayım, sağışlarga sen beni salma. Elleğinde küzüler janlarımda, sarı yaprak ömür yolumda. Nasıl yazlar küte könül kayem, uylarımda senin turunda. Ümitsin yok tamşısı kibik, yüreğime tama yol yarar. Yalğız canım sensiz yaşayalmayım, sağışlarga sen beni salma. Ümitsin yok tamşısı kibik, yüreğime tama yol yarar. Yalğız canım sensiz yaşayalmayım, sağışlarga sen beni salma. Bu atnada Top Clip hit paradı neticeleri şulayrak buldu. Kilesi atnada kuruşkenşi. Siz Top Clip tapşırığını qaradınız. Sizin bilen min Renata Tey buldum. Paka paka.